Исәнмесез, сіз туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда мен Лейсан Ханова эшлим, һәм хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. 7 яшьлек бала ни өчен тәрәзәдән сикергән? 1-06 йортында бүген гадәттән тыш хәл. Яр буе Тукай урамы булгач, инде Тукай әсәрләренә багышланган тематика ул шагылдырылырга тиеш дип уйлыйм. Тукай яр буе нинди булыр? Шәһәрдәшләр үзләре хәл итә. Проект буенча семинар тыңлаулар үтте. Таганнар югалган скамьяларны сүткәннәр, 17-10 йортында яшәүчеләр балалар мәйданчыгын табуда ярдәм сорап безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итте. Авыр заданиялар юк. Чаллыда куркынычсыз тәгәрмәч республика конкурсы старт алды. Яшь инспекторлар юл кагыйдәләрен белүдә сынаша. Приют хуҗасы эткә махсус киемсез, перчаткасыз идәндә операция ясый. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, бродяга приюты хуҗасы эшчәнлеге законсыз. Музейларда төн үткәрергә, сабан туйларын бергәләп бәйрәм итәргә. Шәһәрдәшләр игътибарына якын көннәрдә булачак чаралар афишасы. 7 яшьлек бала икенче каттан сикергән. Гадәттән тыш хәл бүген төш вакытында Яңа шәһәрдә 1-06 йортында була. Хокук сакчылары сүзләренә караганда, исерткеч эчемлекләр кулланган ир-ат тормыш иптәшен һәм улын урамга чыгармый. Әти-әнисе талашкан арада малай тәрәзәдән яшьтәшләре футбол уйнаганын күреп ала. Аларга кызыга һәм тәрәзә аша урамга чыгарга була. Егылып төшә. Бәхеткә аның сәламәтлегенә зур зыян килмәгән ди табиблар. Гаилә вакытлыча фатирда торган, үзләре Лениногорский районыннан. Чаллыда 2 айга якын яшиләр. Шәһәргә эшкә дип килгән булганнар. Киләчәктә монда төпләнеп калырга да ниятләре бар. Бу очракны без карадык. Әтисен административный ответственностька тарттык. И бу семьяны, бу гаиләне без учетка куячакбыз. Хәзерге вакытта тикшерү алып барабыз. Лениногорскда сорау булачак. Бетон мөмкин кадәр азрак, яшеллек күбрәк булсын. Видео күзәтү җайланмалары куелсын, милли рух саклансын. 3 сәгать дәвамында шәһәрдәшләр Тукай яр буеның киләчәген хәл итте. Кичә кич белән энергетик мәдәният сараенда проект буенча фикер алышу семинар оештырылды. Архитекторлар, депутатлар, эшмәкәрләр, актив шәһәрдәшләр Мәләкәс яр буен төзекләндерү проектына карата үз фикерләрен белдерде. Исегезгә төшерәм, әлеге урынны төзекләндерүгә республика бюджетыннан быел 100 миллион сум акча бирелде. Фикер алышуда Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман да катнашты. Тукай яр буен нинди киләчәк көтә? Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Мәләкәс яр буен без бүген менә шунда итеп күрәбез. Бирдә быел яз гына төзекләндерү эшләре башланып китте. Бетон стеналар куйдылар, яр буенча старттылар. Урынны халыкка уңайлы итү өчен республика 100 миллион сум акча бүлеп бирде. Кичә кич белән исә актив шәһәрдәшләр аның проекты буенча фикер алышуга җыелды. Понятно, что все наши пожелания в силу объективных, субъективных причин. Дөрес барлык теләк тәкъдимнәребезне дә тормышка ашыра алмаячакбыз. Әмма проектлар турында бөтен халык белән бергәләп фикер алыша алабыз. Тәнкыйтьлисең икән, син үзеңнең тәкъдимеңне әйт. Эш принцибыбыз шундый булырга тиеш. Барлык теләкләрне чынга ашыру өчен финанслар җитми. Тукай яр буен төзекләндерү берничә ел дәвам итәргә тиеш була. Проект этот не одного года. Бу бер еллык кына проект түгел, быел өлгерә алмыйбыз дигән сүзләр булырга тиеш түгел, чөнки бу проектның дәвамы бар. Аны Рөстәм Нургалиев ассызыклады. Җиңү паркы шикелле үк Мәләкәс яр буенда этаплап төзекләндереләчәк. Проект буенча фикер алышуны Наталья Фишман командасы алып барды. Яшь архитекторлар Җиңү паркын төзекләндерү буенча Чаллыда эшләгән иде инде. Бу юлы да башта шәһәрдәшләрнең яр буен нинди итеп күрүләре белән кызыксындылар. Эштәлеген тулыландырырга кирәктер дип уйлыйм. Исеме әйтеп тора, яр буе Тукай урамы булгач, инде Тукай әсәрләренә багышланган тематика ул шагылдырылырга тиеш дип уйлыйм. Хотелось бы какой-то учет экологических секторов, чтобы, значит, можно было наблюдать, там, музей, что-то, я не знаю, то есть, чтобы вживую осталась та природа, которую мы любили. Тукай яр буеның Тәүбә мәчете районындагы өлешен төзекләндерү концепциясын архитектор Илдар Миргажиянов тәкъдим итте. Аның сүзләренә караганда, урынны, елганы алдан җентекле өйрәнгәннәр, төп чаллылар җәмгыяте белән дә сөйләшүләр булган. Яр буе төрле яшьтәге чаллылар өчен дә кызыклы һәм уңайлы урынга әйләнергә тиеш дигән фикердә архитектор. Общая концепция проекта Проектның гомуми концепциясе буенча без шлюзларда, су күтәргечләрдә булырга тиеш дип саныйбыз. Бу флора һәм фаунаны саклап калырга булышачак. Зона буенча зур булмаган кафелар күзаллыбыз. Алар бер-берсе белән янәшә булмаячак һәм милли кухняларны тәкъдим итәчәк.
Яр буенда шулай ук велосипед юллары, спорт белән шөгыльләнү өчен уңайлыклар һәм әлбәттә тарих урын алачак. Яр буеның төп үзенчәлеге заманында Россиядә иң ире ашлык саклау курылмасы саналган элеватор. Вот это как бы видовой кадр этого сквера. Также мы присмотрели здесь небольшой навес. Здесь можем поиграть всякими разными растениями, колосками. И вот у нас биопластика появляется. Проект тәкъдим ителгәннән соң шәһәрдәшләр эш төркемнәренә бүленде. Һәр төркем үз өстәмәләрен кертте, фикерләрен белдерде. Я на самом деле не увидел какую-то уникальность в этом проекте. Вы говорите о том, что делать сувениры, чтобы гости приезжали и брали, так сказать, в память. Но скажите, пожалуйста, а что здесь уникального вот в этом парке? Я совершенно не согласна с тем, что здесь нет никакой уникальности, потому что для вашего города, у которого абсолютно модернистская планировка, это совершенно иная среда. Это совершенно иной подход с точки зрения архитектуры. Это натуральные материалы, это извилистые дорожки, это другая совершенно ландшафтная архитектура. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев әйтүенчә, бу әле эшләрнең башы гына. Беренче этап 15 гектар мәйданны үз эченә ала. Шулай ук гидроэкология буенча да аерым проект сорала. Тукай яр буен төзекләндерү буенча шәһәр төзелеш советында да профессиональ рәвештә фикер алышу булачак. Ләйсән Ханова, Тимур Ахметов, Яңалыклар. 17-нче комплекста балалар мәйданчыгы юкка чыккан. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шулай дип шалтыратты. Комплекста яшәүчеләр хәзер балалар кайда ял итәр дип борчыла. Өстәвенә подъезд янындагы эскәмияләрне дә сүткәннәр. Сәбәп нәрсәдә безнең иҗат төркеме ачыклады. Хәзер балалар мәйданчыгы торган урында бу буш. 17-дә 10 йортында яшәүче балалар таган атынырга күрше ишегалларына йөри. Здесь были качели. Биредә таганнар, эскәмияләр бар иде. Хәзер җир казылган, бер нәрсә дә юк. Она уже старая. Мәйдан инде иске иде, яңасы кирәк. Балалар өчен куркынычсыз һәм матур булсын иде. Әминә Латыпованың оныклары биредә яшәми, шуңа күрә мәйданчыкның юкка чыгуын күрмичә дә калган. Ә менә подъезд төбендәге эскәмияләрнең булмавы өлкәннәр өчен проблема ди шәһәрдәшебез. Одна скамейка снята была. Баштан бер скамейканы сүттеләр. Мин бу вандаллар эше дип торам. Аннары әкренләп башка подъездагы эскәмияләр дә югала башлады. Барысында сүткәннәр икән, димәк яңаларын куярга тиешләр дип уйлыйм мин. Дөрестән дә торак эксплуатация участогы хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне алдан ук кисәтеп куйган. Һәр подъездга да балалар мәйданчыгында төзекләндерү эшләре алып бару хакында язылган. По плану текущего ремонта запланировано. Агымдагы төзекләндерү планы буенча 17-дә 10 йорты ишек алдында балалар мәйданчыгын сүттек. Якын арада яңасын китерәбез. Эскәмияләрне алмаштырабыз, төзекләндерү тулы көченә бара. Яңа эскәмияләрне безнең иҗат төркеме эшләгән арада ук китерделәр. Иртәгә урнаштырып бетерергә тиешләр. Балалар мәйданчыгы исә киләсе атнага гына әзер булачак. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Яңалыклар. Уен өчен Чәнечкеле темир чыбыгы артына. Бүген Ички эшләр идарәсендә икътисади җинаятлар белән көрәш нәтиҗәләре турында сөйләштеләр. Брифингта белдерүләренчә, ел башыннан Чаллыда кумарлы уеннар оештыру фактлары буенча 14 җинаять эше кузгатылган. Нәтиҗәдә 13 кешегә карата хөкем карары чыгарылган. Әлеге матдә нигезендә гаепләнүчеләргә 5 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яки 1 миллион сумга кадәр штраф яный. К примеру, вот группа лиц поселок Изябь. Зәп бистәсендә мәсәлән уен бизнес оештыручылар суд каршына басты. Алар 3 ел шартлы срок белән ел ярымга ирекләреннән мәхрүм ителде. Киләсе елдан онлайн казино яратучыларга да штраф салулары бар. Татарстан Дәүләт Советы Думага яңа закон проектын кертте. 2017 елның 1 январеннан интернетта уен белән мавыгучыларны җаваплылыкка тартулары бар. Пользователь в данном случае Уйнаучы 10 меңнән алып 20 меңгә кадәр штрафка тартылырга мөмкин. Шулай ук балик булмаганнарны уенга тарткан өчен дә җаваплылык каралган. Ә инде яшүсмерләр өчен штрафларны ата-аналары түләячәк. Бизнесменнарга да куркыныч яный. Мошенниклыкның яңа төре барлыкка килгән. Мисал өчен кемдер җитештерүче фирмадан товарга заказ бирә. Китерүче фирма тиешле вакытта товарны китерә. Тик намуссыз заказчы акча түләми генә әйберләр белән бергә югала. Ел башыннан гына да Чаллыда 3 шундый җинаять теркәлгән. Хокук сакчылары эшмәкәрләргә игътибарлы булырга киңәш итә. Первое, самое простое предостережение, конечно, не отгружать товар, пока вы не увидите свои денежные средства на счету. Иң яхшы саклану чарасы акча түләми торып товарны бирмәскә. Шулай ук фирманың чыннан да бармы юкмы икәнен, эшчәнлеге турында документларны алдан ук карау да комачаулык итмәс. Авыр заданиялар юк. Чаллыда куркынычсыз тәгәрмәч республика конкурсы старт алды. Яшь инспекторлар юл кагыйдәләрен белүдә сынаша.
Приют хуҗасы эткә махсус киемсез, перчаткасыз идәндә операция ясый. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, бродяга приюты хуҗасы эшчәнлеге законсыз. Музейларда төн үткәрергә, сабан туйларын бергәләп бәйрәм итәргә. Шәһәрдәшләр игътибарына якын көннәрдә булачак чаралар афишасы. Впервые в Казани состоится долгожданное выступление самого известного мотивационного спикера Ника Вуйчича. 30 мая. Татнефть-арена. Прикоснись к живой легенде. Билеты на официальном сайте lifejumping.ru. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Уже сегодня беспроцентная рассрочка до 36 месяцев на квартиры в жилом квартале «Берег». Телефон 51 55 71. Siz to'g'ri efirda yangiliklar topshiruvini qaraysiz, biz davom etamiz. Soylovlar yaqinlasha. Tatarstanda 22 mayda Davlat Dumasына kandidatlikka kandidatlarni saylayacaklar. Bugun meriyada o'zgan matbuot konferensiyasida әлеге чарага әзерлек турында сөйләштеләр. Бу көнне республикада барлыгы 560 сайлау участогы ачыла. Аларның 34-е Чаллыда. Шәһәрдәшләр кайда тавыш бирәчәкләрен шәһәр һәм Бердәм Россия партиясе рәсми сайтларыннан карап белә алачак. Голосование рейтинговое, то есть каждый имеет право. Һәркем берничә кандидат өчен тавыш бирү хокукына ия. Инде соңыннан нәтиҗәләр ясаганда кандидатларның рейтингы билгеләнә. Бүгенге 60 кандидатлыкка кандидат теркәлгән инде. Бу көннәрдә аларның халык белән очрашулары да төгәлләнде. Республикада исә 440 мең бюллетень әзерләнгән. Аларны Чаллыга тавыш бирүгә бер көн кала кайтарачаклар. Сайлау участоклары 22 майда кичке сәгать 8-гә кадәр эшләячәк. КамАЗда эшләүче 19 яшьлек Илья Марков тәҗрибәлерәк хезмәттәшләренә үрнәк булырга өлгергән. Ул двигательләр заводында киләүче наладчик булып эшли. Апрельдә Илья WorldSkills ачык төбәк чемпионатында катнашып, программалы идарә итүле станокларда фрезерлау эшләре дигән номинациядә җиңүче булды. Тиздән ул Мәскәүгә милли чемпионатка барырга әзерләнә. Я пошел на эту профессию, потому что мне это именно привлекает. Именно металлообработка, как снимается стружка. Математиканы белергә, сызымнарны дөрес укырга, программалаштыруны су кебек эшәргә, робот станоклары белән оста идарә итә белергә тиеш киләүче. Илья нәкъ менә шул сыйфатларга ия. Үз һөнәрен ярата. Ул двигательләр заводында практиканы үтә, тырыш егетне күреп алалар һәм эшкә дә чакыралар. Работать на таком оборудовании одно удовольствие, оно уникальное. Хәзер двигательләр заводында Германияда чыккан станокларны эксплуатациягә җибәрү өстендә эшлиләр. Яңа җиһаз белән мосты проекты кысаларында шестерняларны фрезерлау тагын да сыйфатлы булачак дип белгечләр. Идет вытяжка с оборудования уже никак. Монда җиһаздан чыккан начар һаваны суыртып алу җайланмасы урнаштырылган. Бернинди зарарлы газлар да цехка кермәячәк. Җиһаз автоматлаштырылган. Авыр детальләр арбага тутырыла да робот аларны эшкәртергә куя. Шестерняларның бер партиясы үзләренең югары сыйфатын күрсәтергә өлгерде инде. Станоклар да яхшы эшли. Алар скульптор кебек. Әмма җиһазларның төгәл һәм ышанычлы эшләве нәкъ менә станокны киләүчедән тора. КамАЗ мондый белгечләре һәм яшь талантлары белән горурлана ала. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, яңалыклар. Балалар кечкенәдән үк юл кагыйдәләрен өйрәнеп үсә. Бүген Чаллыда куркынычсыз тәгәрмәч республика конкурсы старт алды. Ул 4 көн дәвам итәчәк. Быел ул Россия дәүләт автоинспекциясының 80 еллыгына багышлана. Ачылыш тантанасыннан хәбәрчебез репортажын карагыз. Куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесендә катнашырга республиканың күп кенә район һәм шәһәрләреннән килгәннәр. Татарстанда яшь инспекторларга карата игътибар 20 ел элек артты. Чаллы бу хәрәкәтнең башлангыч ноктасы булып тора. Республика күләм бәйге ел сайын диярлек Чаллыда уза. Монда үзенчә система бар. Шуның өчен менә Чаллыда булачакта алдан да әйтеп китәргә кирәк. Тагы бер монда әйттем бит инде 2026 елда Россия соревнованияларын Казанда үткәрәчәк без дип 2026 елга тикле инде Чаллыга бу ярышларны үткәрәсе булачак.
Бәйгене ачу тантанасында Европа чемпионнары чыгыш ясады. Казаннан килгән кунаклар Австриядә юл йөрү куркынычсызлыгына багышланган бәйгедә беренче урын алганнар. Алар велосипедта йөрү осталыгын күрсәтте, әмма бәйгедә җиңү өчен бу гына аз. Дөрес итеп, беренче медицина ярдәме күрсәтергә һәм юл йөрү кагыйдәләрен белергә дә кирәк. Безнең теге юлы, теге елны булып чыкмады велосипедта йөрүе. Бу елны без уйлыйбыз, бөтен әйбер булып чыгар. Без команда белән бик дус. Без беренче тапкыр катнашабыз. Безгә авыр заданиялар юк. Без бөтен әйберне дә дөрес эшлибез. Безнең беренче урынлы килә. Бәйрәм салютыннан соң яшь инспекторлар 49-нчы мәктәпкә китте. Биредә бәйгенең бер өлеше узды. Бәйге тагын 3 көн дәвам итәчәк. Анда барлыгы 244 укучы катнашырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Уку елы тәмамланырга сынаулыгына көннәр калып бара. Балалар ялын оештыру өчен Чаллыга республика бюджетыннан 88 миллион сумга якын, ә шәһәр бюджетыннан 5 миллионнан артык акча бүлеп бирелде. Әтиәниләргә шәһәр яны лагерьларындагы бер смена өчен 4 меңнән алып 7 мең сумга кадәр акча түләргә туры киләчәк. Ребята будут иметь возможность отдохнуть. Шәһәр яны лагерьләрендә ял итүгә 2930 урын, палаткалы лагерьдә 50 урын бирелә. Кечкенә шәһәрдәшләр сәламәтләндерү лагерьләрендә дә ял итәчәк. Гадәттәгечә мәктәп яны лагерьләрендә эшләячәк. Җәй айларында укучылар хезмәт белән дә үткәрергә мөмкин. 1200 балага эш урыны табуда мәшгульлек үзәге ярдәм итәргә тиеш. 2 сәгатьлек эш көне өчен хезмәт хакы 3000 якын сум булачак. Экраннарда күрсәтелгән фотосурәтне кичә барлык социаль челтәрләрдә күреп була иде. Фотода бродяга приюты хуҗасы Далматин тукымлы эткә махсус киемсез, перчаткасыз идәндә операция ясый. Хатын-кызның ветеринар белеме дә юк. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, ул үз эшчәнлеген законсыз алып бара. Хәйрия фондында теркәлмичә акча җыю белән шөгыльләнә. Енин Әхмәтҗанова берничә тапкыр бродяга приютына акча күчергән. Биредәге этләрне карашырга да ярдәм иткән. Тик бер айлык шәһәрдәштә акчалар башка максатларга тотылмый микән дигән шикләр туа. Матди ярдәм ВКонтакте социаль челтәрендәге төркем аша җыела. Приют хуҗасы әйтүенчә, бу акчалар этләргә азык сату балыгы һәм вольерлар ясауга тотыла. Әмма беренчесе дә, икенчесе дә күренми. Йорт хайваннары саны кими генә бара. Получается, каждый челнинец может создать группу. Димәк, теләгән һәркем төркем булдырып кешеләрдән акча җыя ала. Моның өчен бары тик дачада 3 эт тоту, интернеттан мескен этләр фотосын табу да җитә. Ә волонтерлар килер алдыннан сугба этләрен җыеп алып кайту. Күздә йоммыйча алдылар бит. Безнең иҗат төркеме хайваннарга ярдәм акциясе кысаларында мартта бродяга приютында булды. Ул вакытта приютта 40-ка якын эт яши иде. Бүген без бирегә хуҗалар көтмәгәндә килдек. Вольерлары буш. Күршедәге участокта 5-6 эт йөри, калганнары кайда билгесез. Уже 2 месяца мы не ведем приемы животных. Инде 2 ай этләрне кабул итмибез. Мин бик каты авырдым. Шуңа күрә булган этләрне башка кешеләргә бирдек. Яңаларны кабул итмәдек. Беркем алырга теләмәгән этләр генә приютта калды. 30-га якын этне тиз арада урнаштырып булмый дигән фикердә Илона Бахарева. Хатын-кыз шулай ук приют хисабына акча күчергән. Хәзер үкенә. Был сбитый щенок на трассе. Күптән түгел приют төркемендә юлда машина бертергән күшек турында язганнар иде. Аңа рентген ясауга акча җыйдылар. Мин күшекне күрергә теләвем турында әйттем. Җавап бирмәделәр. Мине кара исемлеккә керттеләр. Бродяга приюты эшли акча җыю дәвам итә. Юристлар әйтүенчә, бу законга каршы килә. Приют хәйрия фондында теркәлгән булырга тиеш. Бродяга приюты исә рәсми төстә теркәлмәгән. Аның хуҗасы Римма Харасова акчаны физик зат буларак җыя. Если физлицо собирает денежные средства, физик затның кешеләрдән хәйрия максатларына акча җыеп, әлеге финансларны башка әйберләргә сарыф итәргә хакы юк. Моның өчен Россия Федерациясе Җинаять кодексының 169-нчы маддәсе буенча җавапка тарту каралган. Енин Әхмәтҗанова Римма Харасованың законсыз рәвештә акча җыю турында әйтеп, Эчке эшләр идарәсенә гариза язды. Гаризага Чаллыдан тагын 15 кеше кул куйды. Приют хуҗасы кармагына Түбән Кама һәм Минзәләдә яшәүчеләр дә эләккән. Хәзер бу эш белән хукук сакчылары шөгыльләнә. Агил Юнусова, Ксения Антонова, Яңалыклар.
Изге Рамазан айына кагылышлы карарлар кабул ителде дип хәбәр итә Татарстан мөселманнарының Диния нәзарәте матбугат хезмәте. Гөләмәләр шурасында ураза бәйрәме көне фитр һәм фидия садакалары күләме билгеле булды. Хиҗри календар буенча Рамазан айы 5 июньнән кояш баю белән башлана. Бу көнне мәчетләрдә таравих намазлары укылачак. Уразаның беренче көне 6 июнь, соңгы көне 4 июльдә булачак. Ураза бәйрәме 5 июльдә үтәчәк. 21 майда исә изге Болгар җыены була. Бу Болгарда ислам дине кабул ителгән көн. Быелгы җыенда тантаналы төстә Болгар Ислам академиясына нигез ташы да салачаклар. Ә җыенга кадәр 2 көн алдан Казанда Бөтен Россия имамнары форумы үтәчәк. Анда 600-дән артык делегат килүе көтелә. Шулдан да бер төркем дин әһеле форумда катнашырга җыена. Чаллы мәхәлләрендә булган актив һәрбер мәчеттән бер 2-3-4 кеше Аллаһ насыйп итсә инде без барачакбыз. Һәм инде бик күп кенә имамнар аннарысын үзләренең автомобильләре белән барачаклар. Гомумән әйткәндә без инде күз алдыбыз Чаллыдан 100-100дән артыграк кеше шушы җыенда катнашыр дип. Теләге булган кардәшләребезгә инде үзләренең машиналары белән бу изге Болгар җыенына барырга мөмкинлек бар һәм катнашырга мөмкинлек бар. Монда инде шул иртәрәк кенә чыгарга сагать 3-тә 2дә инде кузгалып, сагать 8дә 9да инде анда шушы әйтергә кирәк җыен башланады. Музейлар төне Сабан туйлары алдагы көннәр бәйрәмнәргә бай булачак. Инде иртәгә Чаллы халыкара музейлар төне акциясына кушыла. 19 майда исә 50дән артык укучы биюче Чаллы проектында катнашыр дип көтелә. Быел бәйрәмнәр нинди үзенчәлекләре белән истә калыр? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Картиналар галереясында иртәгә халыкара музейлар көне билгеләп үтелә. Концерт программасы күргәзмәләр булачак. 18 майда күргәзмәләр бушка оештырыла. В большом зале выставка «Пространство Идель-Урал». Зур залда Уфа рәссамы Илдар Гыйльмановның Идель-Урал күргәзмәсе, кече залда кунаклар игътибарына безнең шәһәргә багышланган күргәзмә тәкъдим итәбез. Чаллы фотографы Радик Абдрахманов иҗаты белән дә таныша аласыз. 21 майда теләгән һәркем көнен һәм төнен картиналар арасында үткәрә ала. Галереяда спектакль карап һәм прәнекләр, бизәнү әйберләре ясарга өйрәнеп булачак. Рок сөючеләр өчен рок-концерт әзерләнә. Туган якны һәм тарихны өйрәнү музеенда бу көнне Бөек Ватан сугышы коралы күргәзмәсе уза. Белгечләр шәһәрдәшләргә заманча көрәш серләрен ачачак. Байкерлар мотоциклларында йөреп карарга да мөмкинлек туа. Турнир по историческому фехтованию «Камский клинок». Фехтование буенча турнир оештырабыз. Узган елны программага ул кертмәгән иде. Бәлки быелдан башлап Чаллы традициясенә әйләнер. Балаларны яклау көне уңаеннан бәйрәм чаралары 1 июньдә иртәнге сагать 10-нан башланачак. Быел Сабан туе 5 июньгә билгеләнгән. Моңа кадәр Сабан туе гүзәле бәйгесенә нәтиҗә ясалырга тиеш. Начнет свою работу в 10 часов. Сабан туе чаралары иртәнге сагать 10-да Чулман һәм Хәсән Туфан проспектларында башланып китәчәк. 11-дә Тукайның 130 еллыгына багышланган сәхнәләштерелгән тамаша күрсәтелә. Иртәнге сагать 10-да ипподромда от чабышлары башлана. Аннан соң гадәттәгечә концерт һәм халык өчен ярышлар. Кичке программа исә Чаллы ТВ телеканалы һәм Күңел радиосы катнашында әзерләнә. Айгөл Юнусова, Елена Камалова, яңалыклар. Менә шундый күтәренке рухта бүгенге чыгарылышыбызны төгәллибез. Иртәгә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.